Kim var anda? Aç ишекне. Малайлар, Зөлфәт абайгыз келген анда, тауыштанмагыз. Әни, ул сиңа не пара? 30 яшьлек егет белән тетрис ул не пара. Кемсең ул Зөлфәт абай? Ул Тәнзилә апаның бойфренды. Сагынганмын сине, Тәнзилә. Әйдә, җырлап басып тормайын анда, кер. Тәнзиләшә минем Нюша. Нюша түгел инде. Угощева. Син бит миңа бер генә малайым бар дигән ни? Аның берсе генә бит минеке. 70 мужик арасыннан сайланып берме. Мин ярата беләм. Ай-ай. Вообще-то бу урында синең илһам килергә тиеш. Точно. Давай, мин уйныйм, син җырла. 70 егет арасыннан сайланма син алай, татар егете ярата белә. Ай-ай. Тегеләр җырлыйм ул анда. Синең ишеләр, усрак тавышына да җыр чыгаралар. Безнең егетләр бит булар.